أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Biz har barşabızda özübizni tiri isen kişi dep atayбыз. Менә шушы исән булуның нигезе нәрсәсе? Фәлсәфә буенча Сократ уйлап тапкан бер кагыйдә буенча ул әйтә: әгәр кеше уйлый икән, ул исән ди. Димәк, уйламаса, ул исән түгел. Инде медицина термины белән караганда, кешенең кан йөреше булса, баш мие эшләсә яки йөрәге типсә, ул исән булып санала. Әмма дин буенча кеше исән, әгәр дә аның тәнендә җаны булса. Шуңа күрә дә кеше үлгәннән соң нәрсә диләр? Җан тәслим кылды диләр. Бу нәрсә дигән сүз җанын тапшырды. Ягъни тәслим тапшыру дип тәрҗемә ителә. Җан тәслим кылды, димәк җанын тапшырды Аллаһы Тәгаләгә, шуның белән ул үле вафат хәлгә күчте. Инде җанның барлыгын хәзер фәндә раслый. Ул әйтә: менә кеше үлгән вакытта кешене куялар үлчәүгә, һәм ул үлгәннән соң шушы тән ничәдер грамм югалта. Димәк, кешенең бит бер нәрсәсе үзгәрмәде. Җан чыгу белән мәйет җиңеләйде. Әмма шушы айырма, менә шушы айырма ул җанның авырлыгы дип әйтәләр. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, моны ничек кенә аңлатсаң да, Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: җан турында күп сөйләшмәгез, күп сорамагыз, сез аны белмисез ди. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә дә җан турында сораулар биргәндә, Аллаһы Тәгалә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә әйтә: синнән җан турында сорасалар, җан Аллаһның иркендә, ул гына аның турында белә дип. Җанның нәрсә икән, мөхтәрәм кардәшләр, без тотып карап та белә алмыйбыз бер кайчанда. Җан ул, мөхтәрәм кардәшләр, иман. Ул иман. Җанның барлыгына без ышанабыз гына. Җанга ышанмасаң, имансыз буласың. Җанга ышансаң, иманлы буласың. Әмма җанны тотып карасаң, бу инде иман түгел, бу белем өлкәсенә күчә. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, менә хәзерге вакытта җанның барлыгын ничек дәлилләп була? Безнең тәнебездә, организмда баш мие, йөрәк һәм башка әгъзалар, алар берсе дә тереклек функциясын үтәмиләр. Шулай сорадылар бер компьютерщиктан: сез нишләп ясалма интеллект уйлап таба алмыйсыз? Искусственный интеллект. Ул әйтә: без кешенең баш мие ничек эшләгәнен әлдә булса белмибез ди. Менә ислам дине буенча баш миедә, йөрәктә алар инструмент кына. Кешенең тәне идарә ителә җан белән, баш мие белән түгел. Җан бирә билгеле бер фәрманнар, әмерләр, баш мие аркылы ул тәнгә китә. Әмма баш мие үзе бирми ул әмерләрне. Җаныбыз бирә. Менә шулай, мөхтәрәм кардәшләр, җанның барлыгын расларга мөмкин. Әмма аны күреп, тотып карап булмый. Без аның нинди икәнен белмибез. Аның белү дә безгә кирәкми. Чөнки, мөхтәрәм кардәшләр, җаныбызның барлыгын без үзебез сизеп торабыз. Без сизеп торабыз, каядыр ниндидер дөньялар барлыгын. Тешләр күрәбез. Менә бу теш җаннарның аралашуы, җанның тәннән чыгуы. Я булмаса, без күреп торабыз, йоклаган вакытта яки мәрткә киткәндә ниндидер әллә нинди тоннельләрдә булганны, моңанчы күрелмәгән, белмәгән дөньяларда кискәнне. Менә булар аркылы без ишарә белән аңлый алабыз. Димәк, тәнебездән башка тагын нәрсәдер барлыгын. Һәм менә шушы җанның барлыгы, мөхтәрәм кардәшләр, безне берләштерә табигать белән дә. Чөнки хайваннарның да, үсемлекләрнең дә җаннары бар. Без үз бер-беребезне тереклек итеп, шуның аркылы хис итәбез. Һәм бер-беребезне яратырга өйрәнәбез. Бөтенебез дә җанлы икән. Бөтенебезнең дә җаннарыбызны Аллаһ Тәгалә яраткан икән. Димәк, бөтенебез дә без Аллаһның куллары. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә җаннарыбызны 50 мең ел элек яратты, җир йөзе барлыкка килгәнче. Һәм шушы җаннарыбыз Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген таныдылар. Менә шушы җаныбызның биргән вәгъдәсенә тугры булып, иман белән яшәргә насыйп булсын. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.